Ағда-бағда шықыры деген хикаяны Айрат Арслан оқуында иштерсез. Кырманай авылында Büyük Vatan Soğuşu başlanğaç, Ленинградтан килеп, шунда бүтүнләйгә төпләнеп калган ифрат та мөләйим марҗа әбисе Анна Афанасьевна Копосова яши. 30-нчы еллар азагында өйләнешкән ире троцкизмда гаепләнеп кулга алынган һәм хәбәрсез югалган, шуның нәтиҗәсендә бер баласыз калган Анна апа шәһәр бик каты тупка тотыла башлагач, дөбер шатыр китерелеп, моңа кадәр күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән Башкортстанга озатылды. Район үзәгендә аларны авылларга тараттылар. Анна Афанасьевна исә менә шушы йорт саны 100дән артмаган татар авылы Кырманайга эләкте. Беренче 2 елын солдатка Гайния апада өйдәш яшәп, мәктәптә урыс теле укытты. Аннары авыл советы яшь мөгаллимәне Хуҗалары 47-нче ел ачлыгында Урта Азиягә күчеп киткән йортка кертте. Менә шул заманнардан алып яши Анна Афанасьевна Кырманайда. Кияүгә дә чыкмады, туган ягына да кайтып китмәде. Әллә чит ят авылда кичергән газаплы, әмма истәлекле вакыйгалар һәм еллар, әллә мондагы киң күңелле, бер катлы, бердәм һәм җыр күңелле халык, әллә шуларына өстәп авылны уратып алган гүзәл табигать, әллә шулар барсы бергә биләп алган иде җан түрен. Һәр хәлдә шунсы хак, ташламады Кырманайны Анна апа. Үз телен, гырыф-гадәтләрен онытмаса да, шактый татарлашкан иде ул. Телне белә, беләгенә дисезме, су кебек эчә. Татарның аш суын әзерләүдә бар син аның белән ярышып кара. Авылдашлары аны үз итте, бәйрәмнәрдә табыныннан калдырмады. Мөселман бәйрәмнәрендә катнашып, Анна Афанасьевна үзе дә аш суга җыя торган булып китте. Ул бер кайчанда сыер асрап азапланмады. Ялгыз башына бер көрмәк сөт катыкны аңа авылдашлары бушка да кертә иде. Әмма ул кәҗәсез яшәмәде. Кәҗә малында Геродот акылы күреп ярата иде ул аларны. Аннары әйткәндәй, ифрат та игелекле, файдалы бит ул кәҗә дигәнең. Саусаң сөте, суйсаң ите, мамыкларын әстәкәй дип кенә җибәрә иде малкайларны сыйпап. Менә бу елда кысыр калуына карамастан көненә 2 литрдан да ким сөт бирми аның Василисасы. Шулай иде дә бит. Әмма сөеклесе узган кичтә кайтмады да куйды. Бер хәл булды мәллә диеп, ул төн караңгылыгын йырып, авыл тирәсен әйләнеп тә чыкты, табылмады Василиса. Иртә белән халык көтү куганда бар малны күзеннән үткәрде. Юк, күзенә чалынмады кәҗәкәй. Көтүче Мисбахетдиннән дә сорашты, чират инде 2нче көн аныкы икән. Ан көтүти, кичә кәҗәң көтүдә булды дип шатнатып әйтеп торансы да. Нәрсәдер сизенеп, җаны әрни Анна Афанасьевнаның. Өйдә тыңгы таба алмый, ул менә тагын кәҗәсен эзләргә чыкты.
Үзе тыкыргыннан үзәк урамга борылганда гына ул кайчандыр җылы пишмак биргән. 4 малай үстереп, читкә таратып, моннан берничә ел элек кенә Салават шәһәреннән бөтенләйгә авылга кайтып төпләнгән төпчек улы тәрбиясендә яшәүче, тулы тырыс белән җиләк күтәреп кайтып килүче һәм зәңгәр кашемир яулыгын татар әбиләренчә алга бәйләп, үзе дә зәңгәр күзле, кипкән мәтрүшкәгә охшап калган Гайния карчыкка тап булды. Гадәтенчә саф татарча сөйләшкән Анна Афанасьевна бүген дулкынлануыннан һәм кәефсез булуыннан күрәсең, Гайния карчыкка үзе дә сизмәстән урысча әйтеп, «Козу потеряла, Гайния», диде. «Ты мою козу не встречала?» «Их, әнке, бидал шул, бидал», ди, теге заманнарда Анна Афанасьевнадан шактый гына урысча сукаларга өйрәнгән Гайния карчык үз телен вата җимерә. «Я год пошел, твой кәҗә бидал. Черной масти твой кәҗә бит, так бит?» «Черной масти», диде тамам хәүфкә төшкән Анна Афанасьевна. «Кара төстә дисең, әйт тизрәк, кайда күрдең?» «Черной масти», дип раслады тагын Гайния карчык. Анна Афанасьевна торган сайын татарчага күчә барганда, үзенең тирән белемен күрсәтеп калырга тырышкандай, ул торган сайын урысчага күчте. «Неужели думал, әнке кәҗә? Правое ухо резано бит, так бит, әнке?» Ул үзенең уң колагын күрсәтергә дип хәрәкәт ясаганда, урманнан ияреп кайткан бүҗәкне яулыгыннан селтәп төшерде. «Правое ухо кырт-кырт делал, так бит?» «Так», диде Анна Афанасьевна түземсезлек белән. «А кайда күрдең син аны, Гайния?» «Вәт там бит ыгды-выгды чыкыры җиз», дип карчык кулы белән авыл уртасындагы үтеп йөрү өчен бик тә уңайсыз тарафка күрсәтте. «НКВД чыкыры. Да-да, я спал и слушал. Ночью кәҗә мә кричал. Там бит ночью булк бивал. Кәҗә булк сил, кәҗә умирал, кәҗә 3 раз мә кричал. Айда, туда пошел». 80-гә җитеп барса да, һаман тиремек булган һәм көн арбасын хәтерләткән Гайния карчык 70-тән узган Анна Афанасьевнаны җитәкләп, очырта чокырга таба алып китте. Бу чокырның халык телендә 2 исеме бар. Сугышка чаклы аны җен ярган чокыр дисәләр, сугыш вакытында аңа НКВД чокыры дигән куркыныч исем ябышып калды. Бу исемне телгә алганда, Гайния карчыкның арка үзәгендә бузлы өянәк кузгалгандай була. 4 баласының газиз әтисе, хәләл җефете Гали истәлеге белән бәйле бу котны качыра торган атама. 42 елның кышында фронтка китәр алдыннан Алкин лагерендә хәрби әзерлек үткән Галие, мәрхүмкәй, авыр туфраклары җиңел булсын, әйе, үз гомерендә бер генә тапкырда туган курманайыннан чыкмаган, юашлардан да юаш, изгеләрдән дә изге күңелле, бәхетсезлегенә каршы укый яза да белмәгән Галие, сөякләре нинди тарафларда ширде икән мәрхүмкәйнең. Әйе, лагердагы ачлыктан бер тире һәм сөяккә калып, үзе сөйләп өлгергәненчә гыйнварның зәмһәрир суыкларында көн сайын 15 чакрымдагы урманнан өстенә җылы әрмис бушлаты шинеле түгел, бердән-бер һәм ансы да өтәләнеп беткән демнәштүрке кигән иңнәрендә ши агач ташып, күпме генә яксалар да җылына алмаган землянкаларында тамам туңып сулган һәм командирларының котушкыч мәсхәрәләүләренә түзә алмыйча бахыркай авылга качып кайткан иде.
Атсалар атарлар Гайния. Мин сугышка бармыйм дип кырт кисте Галия. 3 көн бергә булып калдылар алар. Төпчек уллары Әхтәм менә шул кара көннәрнең якты истәлеге инде. Агды-быгдылар Галине нәкъ әнә шул чокырда эләктерделәр дә инде. Шул китүеннән кайтмады ул. Үлеме я хәбәрсез югалуы турындагы язуы да килмәде мискинкәйнең. Дезертир гаиләсе дигән гомерлек лакабы гына ябышып калды. Түзде ансына Гайния. Әлдә түзә. Һәм әлдә көтә. Бәлки исәндер, Менә ничәнче тапкыр телеп үтә бу өмет тол хатынның җанын. Шул чордан алып атый башладылар җен ярган чокырны, ыгды-быгды чокыры дип. Авылның шүп-шары, иске мускысы, мал үләксәсе ташлана торгач, үләт чокырына әйләнеп, тирә-ягын урман биеклегендәге кычыткан ат кузгалыгы һәм тас кадәр әрекмәннәр үсә анда. Гайния би шуларны яра-яра Анна Афанасьевнаны чокырның төбенә үк алып төште. Анна Афанасьевна ни күзе белән күрсен, андагы зәңгәр ташларны каны белән сугарып, бугазыннан алып карынына кадәр бутарланган Василисасы ята иде. Үз халкының онытылган гадәте, җанының ниндидер төпкелләреннән күтәрелде күрәсең, ул кыргый көч белән җирне тырнап елый башлады. Кәҗәнең берсе мәгрибкә, берсе мәшриккә караган күзләрен үбә, башын сыйпый, аннары тагын үбә, тагын сыйпый иде. Җир йөзендә аның барлык шатлыкларын һәм кайгыларын белгән бердән-бер җан иясе белән хушлашу иде бу. Василиса, милая моя, крошка моя, единственная моя. Спокой, Әнкә, спокой. Гайния карчык аны юатырга тырышты. Тел байлыгы җитмәгәнлектән һәм бу очракта юату мөмкин булмаганлыктан күрәсең, аның сөйләгәне бүрек сүзләрне кабатлауга кайтып кала иде. Я спал и слушал, Әнкә. Кинәттән ночью кәҗә кричал. Там бит булк пивал. Кәҗә булк сил. Кәҗә 3 раз мә кричал. Мама кричала, диде, айнып китеп, һәм җылавыннан туктап Анна Афанасьевна. Она, значит, мама кричала. Ах, бедненькая моя. А ул бәлки Анна кычкырган Гайния. Ул мине чакырган. Ничего, Әнкә, ничего, не тужуй. Умирал артыннан умирал булып булмый. Кәҗә каза ушел, новый кәҗә пришел. Ничек яңа кәҗә, дип гаҗәпләнде Анна Афанасьевна һәм хәле бетеп янындагы ташка алып утырды. Ничек яңа кәҗә? Да, новый кәҗә шул. Нашинский вид 4 кәҗә, так бит? 2 пуховай, 2 молоковай, так бит? Сегодня же сынку сказал, һәм әтнә молоковай кәҗә сиңа биргән. Ягнункілер да бар. Әтнә саулык, әтнә мужик. Рахмат сиңа, Гайния, диде күзләре яшьләнгән Анна Афанасьевна. Мин бит сездән булай да күп изгелек күрдем, Гайния. Ул күзләрендәге яшьне кул аркасы белән сөртеп алды. А Василисаны хоронить итәргә кирәк. Хороним,
Храним, не тужуй, дейді Ғания қарчық, аны орнынан жилтіратып тұрғызу. Айда, бізді свежий ягод білән чай пивал да, нашинский лопаты взял да, вместе хранить пошел. Құяш тирә-якны шәфәк алтынға күміп, Сатлыкай урманнарына төшеп барганда, Ғайния карчык белән Анна Афанасьевна тау битләвендә атынчак кебек атынып, һәм һәр кайсы үз күңелендәге дуганы укып, кәҗәне җир куенына тапшырдылар. Икесе ике милләттән, икесе ике диннән булып та, зат рухлары бер булган бу ике бәхетсез карчыкның уртак фаҗигасы шушы ыгды-быгды чокырыннан чыккан. Икесенең дә сәгадәт кояшы шушы ыгды-быгды чокырында сүнгән иде.